شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям bir вакытны сахабаларга мураҗаат итеп bir сорау бирә. Кем ди ул муфлис? Муфлис дигән банкрот дигән сүз. Шул вакытта сахабалар җавап бирәләр. Кемнең малы юк, кемнең диясе юк, кемнең өе юк. Әлбәттә Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям бу муфлислекне инкар итми. Ләкин ул әйтә, хакыйкый муфлис, хакыйкый банкрот. Ул шул булачак ди, кем кыямәт көнне намазы белән киләчәк. Уразасы белән киләчәк, 5 тапкыр килгән намаз укыды. Ел сайын ураза тотты. Закатын түләгән. Ләкин кызганычка каршы, бит бу гыйбадәтләр безнең халкыбызны яшыртырга тиеш. Бу гыйбадәтләр безне үзгәртергә яхшы якка тиеш. Кеше хакын алдыртмаска тиеш. Менә бу буларны үтәгәч, кеше хакларын ала башлаган. Башкаларны сугып, кешеләргә яла ягып, ялган сөйләп, башкаларның милкенә кул сузып, хакларын үтәми яшәгән адам торачак. Бу кешенең кылган изгелекләрнең, укыган намазларның савапларын алыначак та, һәм менә шул кем хакын ул кыйрсытты, кем хакын алды, шул кешеләргә аның әҗерләре биреләчәк икән. Ләкин хакыйкый рәвештә тормышта алай булырга тиеш, булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше ихлас күңелдән намазын үти икән, әгәр дә кеше ихлас күңелдән намазын үти икән, ул башка кешенең хакын ала алмый. Димәк, монда ниндидер гаибәр намазларында, гыйбадәтләрендә намазлар, уразалар, бөтен әркәннәр безне яхшы якка үзгәртергә тиеш. Белмәгән кеше булсын, күршең булсын, хатының булсын, балаң булсын, ирең булсын, ләкин шул намаз сине үзгәртергә тиеш яхшы якка. Авыр сүз әйтмәскә, кеше хакын алмаска, әгәр дә син өстендә хатның хакы бар икән, үтәргә тиешсең. Әгәр дә син өстендә ирең хакы бар, аны да үтәргә кирәк. Чөнки әгәр дә без бу дөньяда кешеләрнең хакларын, безнең өстебездә булган кеше хакларын, әнияти булсынмы, бала булсынмы, хатының булсынмы, күршең булсынмы, әгәр дә алар хакын үтәмәсәк, кыямәт көне менә шундый авыр хәлдә булачакбыз. Әле бу гына түгел. Моның әҗирләре беткәннән соң теге кешеләр, кем хакын ул кыйрсытты, кемне сүкте, кемне кыйнаган, кемнең канын түккән, шул кешеләр килеп, гөнаһларын калдыра башларлар бу кешегә. Һәм шул гөнаһлар аша бу кеше җәһәннәм әһелләреннән булачак. Менә син бөтенсе эшләдең, кыямәт көне кубарып чыктың. Всё. Моны җавап бирдең, тегене җавап бирдең. Һәм бер заман карасаң, син янда кешеләр син әҗерләрен алмакчы булалар. Һәм синнән бит ул тормый. Син тырыштың, төнге намазлар тырыштың укырга. Ләкин кеше хакын алды икән. Бу дөньяда алардан гафу сорамадың икән. Кире изгелекне кайтарырсың. Көлдең, бездә бит кайбер шакларда бер-берсебезгә көләбез. Мыскыл итеп көләбез. Моның өчен дә җавап бирәчәксең. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям зирәгә үлер алдыннан кешегә мураҗаат итеп әйтмәгән бит булай гына. Кем хакын мин алдым? Шул вакытта бер кеше әйтте, син мине суккан инде, дия белән барганда, таяк белән диясын эләкмәсен суккан инде. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сук ярый мине сукта. Бу пайгамбар. Анарга җәннәт инде. Ул Аллаһдан куркып, шул кешенең хакын алырга курка. Бу дөньяда түләп бетерә кирәк дип уйлый. Һәм дөрес аңлый ул аны. Дөрес белә. Хакны сиди. Теге әйтә, син сукканда ди, минем өстемдә бер нәрсә юк иде. Шул вакытта сахаба күлмәген салды, сук ди. Бу килеп, Пайгамбар аркасын бер җирен үбеп ала. Һәм әйтә, мин сине күптән гафу иткәнмен инде. Менә бу җирне үпмәкче идем. Ләкин харас, Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям җәннәт вәгъдә итергән кеше барыбер кеше хакын беразна булса да алырга куркты.
Çünkü bu dünyada biz akşa bilen iş итәбез. Теге dünyada ajr bilen итәбез. Bu dünya akşa bilen türi alabız. Kişinin көңелен таба алабыз. Гафу сорый алабыз. Изгелек кылып көңелен күрә алабыз. Әни булсынмы, әтиң булсынмы, туганың булсынмы? Теге dünyada ajr кайтарырсың. Уйламагыз, бу минем иптәшем, бу минем хатыным, мин бит тырыштым, ниттем, бер нәрсә алмас дип ала. Бит кыямәт көнендә син җәһәннәм уты алдына басып торганда, сиңа һәрбер изгелек кирәк булачак. Тозан бертегә кадәр хәтле изгелек кирәк булыр сиңа. Һәм син эзләрсең аны. Менә бу кеше хакны алган микән, дә мин аны алам. Шуңа күрә, әгәр дә без birər kişi için, xatının bolsunmu, balan bolsunmu, zavodda bolsunmu, ko'p kişi bolsunmu, az kişi bolsunmu, javobli ekan, shu mas'uliyatni biz o'targa tiyishmiz. Chunki agar da bu dunyoda o'tamasak, kelajakda ajrlar bilan to'larmiz. Lekin ikkinchi yog'i da bor. Agar da o'tasak, ajr bek zo'r bo'lacak. Agar da o'tasak, ikkinchi yog'i bor. Kirisincha darajalab Alloh subhanahu va taolo oldida ko'tarilamiz inshaalloh. Bir vaqtda Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam sahobalar murojaat etib aytadilar. Ey Allohning elchisi di. Falan xotin tunlari bo'yi namoz o'qiydi. Kunlar bo'yi roza tutadi. Ham izgi amallar qiladi, sadaqa taratadi. Amma Şul vaqtda ko'rshisining ko'nglini ranjitadi. Ya'ni ko'rshilarni ondan imin tugul. Bir ko'rshigina. Şul vaqtda Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam javob beradi. Onun amallarında izgilik yo'q, onun o'rni cehennem o'tida. Mana kishi haqqi, bunday darajada ko'rasizmi? Bu tungi namozlarni o'qira kerakmaydigan so'z tugul, yo'q. O'qira kerak. Lekin shu namozlarimiz, sadaqa taratgan izgiliklarimiz bizning xalqimizni yoshirtirga tiyиш. Chunki asl maqsad Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga xabar beradi. Men sizga xalqingizni o'zgartirish uchun, yaxshi yoqqa o'zgartirish uchun jibarilmish deb Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ham o'zining xalqisida bitta ko'rsatadi. Davom etganda sahobalar aytadilar: "Falan xotin qiz di, faqat farz amallarini o'taydi. Ham muhtojlarga tepkan ikmak bilan sutgina beradi. Shu vaqtda bir kimni da ranjitmaydi." Shu vaqtda Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam o cennet ehillerinden değil. Şunda cevap qaytarır. Şakra cemaat Allah subhanahu wa ta'ala her birimizga nasip etseydi, Allah'a itaat etip yakınlarımıza qarata, ko'rshlarımıza qarata, hatta bilmeyen kişiye qarata, bizning istimizda bo'lgan mas'uliyatni o'targa Rabbimiz har birimizga nasip etseydi. Chunki agar da uni o'tasak, ajr bek zo'r bo'lacak. Agar da endi o'tamasak, Allah saqlasin, qiyomat kunini ajrlar bilan ularga to'g'ri kelishi. Subhanakallahumma bihamdik, la ilaha illa anta, vallohu samiu duo.